Xeyirli saatte hürmetli dostlar, öfü vakıtı uğuluşun başlap öte, hizden her vakıtağısa şıl turatuvlar kütəviz. 2-95-92-72 bizden tura efer telefona, WhatsApp handara 2-37-37-40-24-24 hem barlıq televizor qarawçılarını bizge şıl turatıp, ödegizden büte bulgan xabardarıgızdan da buluşup ötelağız. Bundan tış bizden bugünkü temala bik şunday şep, bu temaga kuşulup, hem indi tarihi vakıgalarga biz bayqaw yaharыбыз. Bugün bizde konakta Башкортостан көсемһез мәдәни мирас объектларын һаклау һәм инде файдалану буенча гыйльми yetiştirүү үдәге җитәкчесе Данир Гайнуллин буласак, без аны әлбиттә яңа эсе сыккан клиптан һоң уның менән күрешербез. Шуңа безнең каналда калыгыз, клиптан һоң кире әйләнеп кайтарбыз. Понимаю и верю в любовь. Меня манит его сердце, мне не до подруг. Как хочу согреться теплотою жарких губ. Я милая девчонка с твоих пошлых снов. Парень, ты же знаешь, мой мур был не готов к выстрелу, выстрелу, не мимо. Выстрелил, так смело. Прямо попал мне в сердечко мое. Позвони мне, напиши мне в телеге. Перестань во мне видеть коллегу. Эти жаркие летние ночи очень хочешь, не знаю, ты хочешь гулять со мной под дождем. Давай побудем еще вдвоем. И пусть в ушах звучит этот ритм. Амур тебе о любви говорит. Давай поедем в море, меня зовет прибой. Там друг другу скажем, что чувствуем с тобой. Давай же поиграем снова, ты готов? Парень, ну ты же понимаешь, это любовь. А это наша первая брачная ночь. Ой, здесь ты делаешь мне предложение. А вот здесь мы ездили на Мальдивы. Помнишь, я тогда еще на пальму залезла, и ты мне такой говоришь: Кать, не убейся, я все равно упала. Выстрелил, не мимо. Выстрелил, так смело. Прямо попал мне в сердечко мое. Выстрелил, не мимо. Выстрелил, так смело. Прямо попал мне в сердечко мое. Шулай дип, шундай яңа клиптарды, эсе клиптарды біз Башкортстан 24 телеканалында һәр вакытыгызга күрәтеп барырбыз. Һәм безнең эфирдә һәр вакытыгыз сакрагыз, менә безнең дусларыбызның мәктәбеннән яңа эсе килеп сыккан. Шулай дип, дуслар, бүген без инде тарих, мәдәният турында сүз алып барасакбыз, чөнки бүген бездә кунакта Башкортстанның күсемһез мәдәни мирас объектларын һаклау һәм файдалану буенча гыйльми yetiştirүү үдәге җитәкчесе Данир Гайнуллин. Хәерле кис. Хәерле кис. Һез Күгелдән бұл студияда күрүемә бик шатмын, чөнки без һезнең менән яйгыһын күрешергә тиеш идек. Кызганычка каршы килеп сыкманы. Менә хәзер һез безнең эфирга килүегез безнең өчен мәртәбә генә булып тора. Беләһегезме, мин иң беренче тәүсиратта безнең Башкортстанда Евразия күсмә цивилизациялар музее тиздән асылуы хакында һөйләшкем килә беренче рәттән. Чөнки бу безнең өчен Башкортстан өчен тагыла бер күркәм зур музейларның бере булып торачак. Шулай. Хәерле кис. Хәерле кис. Эштәр әлеге мәлдә ничек бара? Эштәр әлеге мәлдә гөрләп бара, чөнки был теге музей төзү, ул теге бина төзү генә түгел, уны объектлар, унда экспонатлар халу гына түгел, ул зур гыйльми эш, ул архитекторларның, археологларның, тарихчыларның, дизайнерларның күп неле яклы эш.
әлеге вакытта бөтәһле эш өстендә, чөнки архитектур проект өстендә эшләйләр егетләребез, уның визит центрын әле проектлайлар, шуның исендәге экспозицион планын эшләйләр, һәр бер экспонаттың өстендә группалар эшләй. Әлеге вакытта галимнәребез чит илдәрдә, төрле архивларда, төрле музейларда эшләп йөриләр. Әлеге бер группабыз Төркиядә эшләйләр һәм яңа гына бер төркем галимнәребез Себергә, Кемерово ягына барып семинарда каршылап нитеп кайтты, катнашып кайтты. Һәм гомумән әйткәндә безнең яшь көчле команда улар гөрләп ең калган эшкә тотынды. Тимәк, моны алдан әйтеп үттегез бит инде. Бұл инде ниндәй дә булһа бинаны гына түгел, тарихи вакыйгаларга, тарихты сагылдырган итеп торып эшләйһегез. Эштәр алып барыла. Һәм бер ай элек һез ошо музейдың презентациясында зур итеп торып эшләнегез. Бұл презентациялар кешеләр күп булдымы? Галимдар булдымы? Бұл презентация безнең яңа төзелгән бина Цурда булды. Онда безнең хөкүмәт агзалары, Радиф Фаритулла һәм Андрей Геннадьевич итәкчелегендә хөкүмәт агзалары, төрле министрлар, галимдар, төрле экспертлар булды. Без монда безнең архитектур концепциябызды һәм калган музейның теге эстәлеген күрһәттек, концептуаль яктагына һәм бик күп тәкъдимдәр яңгыраны, чөнки безгә бик кызык, ни өчен дигәндә, һәрбер ундай проектта уны кешеләргә күрһәтеп, улардан ни алырга кирәк, реакциялар кирәк. Хуплаймы, юкмы? Беренчедән архитектур концепциясын төзегәч, уны кешеләргә күрһәтәбез. Күп кенә нидәр була бит инде, тәкъдимдәр була, күзаллаулар була, шуларны исәпкә алабыз. Шуның исендәге истәлегендә нитәбез, күрһәтәбез. Менә ошо презентацияларны безгә бик күп яхшы фикерләр әйттеләр, һәм без шуларны исәпкә алып, тагы эшебезне дәвам итәбез. Мына тарих дип күскәндә бит инде тагыла бер шул зур шәп музейларның бере булып, һез мына арамай, талмай эшләгән музейларның бере булып тора, ул да булһа Шүлгән таш. Бында мин үзем кызганычка каршы булманым, әмма ләкин шунда 3D форматта матур итеп торып эшләнелгән музей хакында нимә әйтерһегез? Бында эштәр бөттеме әлеге? Бында эштәр музейның үзендә бетте. Беренчедән, чөнки музейда без былтыр 2022 елның 9 июлендә уның асышы булды бит инде. Онда Рәсәй фәннәр елы игълан ителде һәм монда Радиф Фаритулла Хабиров итәкчелегендәге зур делегация, федераль кунаклар катнаштылар һәм музейды без асып ебәрдек. Онда хәзер бик күп нидәр килә, туристлар килә. Былтыргы елда ошо Шүлгән таш музеена һәм мәмәргә генә 90 меңдән артык турист килгән. Быелгы елда ул ни артасак, гандар артасак, кеше күбрәк киләсәк, чөнки теге яхшы нәмә ул теге зур реклама талап итмәй. Ул теге телдән телгә күсеп, нигә күсеп халык белә. Миңа нисегә әйткән гү? Барып кайт, бара шундай музей эшләгәннәр. Һәзгә кем әйтте? Миңа достарым барып кайткан. Моны бит. Моны бу иң яхшы реклама музей өчен. Һәм без горурланабыз ул музей өчен, ислапта ул төрле форматта эшләнде. Бу музейда эшләр өчен без бөтен Европа музейларын өйрәндек. Испаниялыгы, Франциялыгы, Италиялыгы, Германиялыгы шулык ошо бурынгы осырга арналган палеолит музейларын өйрәндек. Уларның галимдәре менән бергә эшләнек. Уларны монда конференцияларга сакырдык, фикерләрен белдек һәм Шүлгән таш музейын эшләгәндә без дөнья кимәлендәге музей эшләргә дигән максат куйдык. Ул ямай гына әйтеп түгел, дөнья кимәлендәге музей итеп. Чөнки музейларның ике төрле ние бар, форматы бар. Бере ул менә әлеге безнең классик өлештәге Рәсәйдәге музейлар. Ул теге бер биналар да, бурынгы бинамы ул, нәйме, шуның исендә экспонатлар халалар да, хинкерәң да, нәйде караһың да, экспонатты караһың да, табличканы укыйң да, яки экскурсовод тыңлайың. Был бер формат. Хәзер дөньядагы музейлар икенче төрле. Улар төрле форматта эшләнелгән була. Онда һәйбәт экрандар, күп информация, мультимедиа, онда тактиль информация нидә бар, әйберләр дә бар. Һин кайбер нәмәләрне тотып карарга тиешсең. Шундай мөмкинчелек дә бар. Күз менән күрергә тиешсең. Һәм хәтта ефкәй торган экспонатлар да бар. Без Франциялар ефкәп карый торган экспонатларны карап хайран калдык. Һәм шул Шүлгән таш музейында шул форматта эшләргә тырыштык.
һәм әлеге моны төсмерләүбез буенча туристларның беренче реакциялары буенча ысынлап та без үзебезнең максатыбызга ирешкәнбез. Чөнки ундагы экспонатлар уникаль. Унда Рәсәйдә ундай экспонатлар юк. Беренчедән ул ошо мәмрияләргә Шүлгән таш мәмрияләрендәге һүрәтләрнең ысым 3D копиялары, 3D факсимилеһе. Уныһын без бөтә мәмрияне нигә 3D сканирование үткәреп, Франциягә берип, Францияларга иң яхшы ательелар эшләттек. Уны нидәрдә зур машиналар белән килтереп, яңадан йыеп, ошында куйдык. Ул Димәк, мәмриянең вот исенә индегез, ниндәй формалар бар? Шулук формалар. шул формалар бөтә мәмрияне алмадык, ә һүрәтләр булган урындары гына, онда 3 экспозиция куйдык. Булар зур гына, беклеккә 5 метр булһа, киңлеккә 7-8 метрлык. Нидән мәмриянең нин кисеп алып куйган. Хатта безнең шундай казус булды. Бер туристлар килеп, ошо һүрәтләрне карагандан соң сыгып безгә нейттеләр, үзләренең претензияны белделәр. Ничә мәмрияләргә нейде? Үтеп алып, Һүрәтләрне кисеп алып, монда куйдыгыз диләр. Ысынлап та караһаң, ул ысынлап та шулай бак. Чөнки теге шу хәтлем нык охшаган, шу хәтлем яхшы сыйфатлы итеп эшләнгән һәм ундагы бөтә экспонатлар уникаль. Ундагы манекеннар без Новосибирскида эшләттек. Теге борынгы коралларның нидәрен Костенки дигән нидә Смоленскка эшләттек. Шуның борынгы кешеләрнең киемнәрен Ямал-Ненецк автоном округындагы бердән-бер борынгы технология белән эшләгән ательелар, булан терехеннән эшләнгән костюмнарны буланның хәңереннән эшләнгән еп белән тигеп безгә хатта нерпа мае белән майлап, уны теге бәләкәй карлик кайын диләр бит, карлик кайындың төнетмәһенә төзәтеп эшләп бирделәр. Һәм чөнки галимнәр шул технология буенча борынгы кешеләрнең киемнәре эшләнгән дигән фараз бар иде, без шуны музейда эшләп куйдык. Унда һәр бер нәмә уникаль. Мына асылгандан соң мына кешеләр килә башлана бит инде бу музейга. Күпселек рәвештә ниндәй тәкъдимнәр иткерәләр һәм ниндәй тәэсираттар маңа итеп китәләр? Беренчедән, тәэсирләре бик яхшы, чөнки Рәсәйдә бундай кимәлдәге музейлар әлеге вакытта юк. Димәк, безнең Башкортстанда беренче. Беренче, хатта мына былтыргы елда безгә ИКОМОС, ЮНЕСКОның экспертлар оешмасы килгән, утыдлап эксперт. Һәм декабрь айында 2022 елның төрле Рәсәй музейлары директорлары килде. Улар Пушкин музее, теге Шустев музейлары, төрле иң яхшы картина галереялары музейлары килделәр дә һәм үзләрен тәэсир иттеләр. Уларның ни булды, реакция булды. Улар үзләре Европа буйлап, дөнья буйлап күп йөргәннәр, музейлар күргәннәр һәм улар әйтте, без Рәсәйдә бундай музейлар бер 10-15 елдан гына барлыкка килер дип уйлагайнык. Ә һез хатта миллионны калала өфе түгел, унан 300 километр теге урманы арасында асфальт юл халып, онда газ үткәреп, электричество үткәреп, шу хәтлем уникаль музей төзегәнлеге дигән хайран калдылар. Тәкъдимнәре бар, төрле профессиональ яктан тәкъдимнәр бар инде. Гомумән, моны килгән туристларга ул бөтен нәмәле охшай. Музейда бөтен нәмәле охшай, чөнки музей шу хәтлем яхшы итеп экспозиция эшләнгән, уның һәйбәт кафеһы бар. Ул музей гына түгел, ул бит фәнни үдәктә, унда лабораториялар яхшы бар, унда галимнәр эшләйләр, мәмрияне өйрәнәләр, борынгы мәдәниятне өйрәнәләр һәм унда 2 конференция зал бар, 150 урынлык һәм 40 урынлык. Балалар өчен, укучылар өчен 3 уку классы бар. Унда мәмриянең борынгы технология буенча краскалар эшләү мөмкинчелеге бар. Нигә таш кыймак, нигә стеналарга һүрәт төшерү мөмкинчелеге бар. Укучылар, балалар барһа, менә һин балаларың белән барһаң, улар һин музейда карап сыкканчы, улар унда уйнап торалар. Борынгы технология буенча һүрәтләр төшерә ала. Яңарак кына безнең республиканың мәгърифәт министры килгән Айбулат Хажин, ул каранла был музейды Башкортстан һәр бер укучысы күрергә тиеш дигән үзенчә хәгым таяган инде. Шуңа күрә мин уйлыйм, музейның эшләве бик яхшы башланып китте. Ул яңадан тагыла тулыландырасак һәм бердән-бер нәмә ул әлеге вакытта туристик инфраструктураның җитмәве. Менә мин шуны гына һорыйм дигәннем, чөнки менә туристлар 90 миллион килгән. 90 мең килгән. 90 миллион булырга язганда алар. 90 мең кеше килгән һәм яшәргә мәсәлән урындары бар микән, юк микән генә дип һорыйм. Без музей төзегән вакытта ук теге туризмдан шөгыльләнгән безнең министрлыкларга әйтеп килдек. Менә без музей төзибез. Безнең
төп максатыбыз неме эшләргә инде. Без бит Европа тәҗрибәһен өйрәндек. Онда хөкүмәт нисек эшләй? Ул зур бер объект эшләй дә, тарихи кумарлыктан торган зур музей комплекс эшләй дә, туристлар килерлек һәм инфраструктураны эшләй, ул юлдар һала, асфальт юлдар һала, төрле мөмкинчелекләр аса. Ә урындагы бизнес, урындагы халык төрле отельләр төзеп, кунакханалар төзеп, кафелар асып, халыкны хезмәтләндерергә тиеш. Без әйтеп килдек, менә без ошо зур якорный объект төзибез, инде уның тирә-ягын эшләү һезнең максатыгыз дип. Әлеге вакытта күп нәмә эшләнә, ләкин бүгенге көндә менә 2023 елның туристик сезоны башланһа, туристларга уңайсызлык бармы дигән нидә теге әйтергә була, әлегә юк дип. Чөнки матур гостиницалар җитмәй, матур ашау өчен кафелар җитмәй, туристик инфраструктура әле хуңлап килә. Ул буласак. Ул буласак, чөнки объектты күргәс, шул хәтлем туристлар күргәс, халык бик тиз өйрәнә ул, үзгәртә ул психологияны. Әлеге вакытта теге һөт, каймак, теге бал, май хатырга, кымыз хатырга теләмәгән урында халык бик яхшы теге аксамны белә бит инде. Улар кара күрә дә, мин уйлыйм, бик тиз генә яраклашып, туризмны үстерүгә лә туристларга мөмкинчелекләр тудырырга ни булыр дим. Бuna bir yanda урнашу миңа бик тә һәйбәт дип уйлыйм. Чөнки һәрбер турист, мәсәлән, икенче сит регионнардан, мәсәлән, икенче сит илдән килгәндә, безнең бит инде күпселек Өфө аэропортынан юллана башлайлар. Һәм был бер янга барып җиткәнче, бөтә булган атмосфераны үзенә тоя бит инде. Табигате буенча таулары, елгаларын үтеп, был музейга килеп инүе үзе бер дөрес эшләнелгәндер дип уйлыйм. Шулай да, берсен бына бу маршрут бик матур, табигаты бик яхшы бит. Ул безнең Башкортстанның йөрәге, унда бөтә безнең эпостарыбыз, безнең бөтә легендаларыбыз туган йер, шул Агыйделдән башланып китү. Белорет районында Учалла башланып китә Агыйдел. Булда бик матур. Бunda теге яй көне бит инде елганнан агырга була, төрле табигый кумарлыкларга барырга була. Шуңа күрә бик уңайлы урында урнашкан һәм әле юл буендагы кафеларда ла үстерәһе, чөнки теге турист бит дигә бар биткәнсе, объектка бар биткәнсе лә юлда туктап ашарга нидер уңайлыклар булдырырга тиеш. Шуларда үстерәһе бар дип уйлыйм мин. Мына кире әйләнеп кайткым килә, булда булга Шишмә районына. Бында Евразия күчмә цивилизациялар музее төзегән сакта, Шүлгән ташта төзегән тәҗрибәне кулланасакһызмы? Әллә бында бөтенләй икенчеләй эшләйсәкһезмы? Һич шиккә кулланасак, чөнки бына 9 июльдә Шүлгән таш музейын ачканда республика итәкчесе Ради Фәрит улы яңа музей комплексы теге күчмә халыклар цивилизация музейының презентациясын үткәрде бит инде. Һәм шул проектты күрһәткәндән соң ошо Шүлгән ташта эшләгән яшь командага яңа проектты йөкмәтте. Һәм без ең һәзганып тотындык бу эшкә, чөнки ысынлап та менә бу яңа объектта Шишмә районында эшләү, ул стратегик яктан да һәм бөтә яктан да, экономик яктан да бик дөрес уңайлы урнашкан. Ни өчен дисәк, беренчедән эргәлә Өфө миллионлы кала бар, зур аэропортлар, зур юлдар, трассаларда тора. Һәм онда матур тарихи кумарткы бар. Шул Турахан кәшәнәһе мавзолей дибез бит инде. Һәм менә бу урында урнашуы, Өфө каласына якын булуы, гомумән зур миллион каланың ошондай ситтә зур музей комплексы, туристик объекты булу кирәк бүгенге көндә. Һәм шуга ла без бик яхшы проект дип уйлыйбыз. Һәм әлеге көндә менә музейның проектларын эшләрен барганда, уның инфраструктурасын проектлаганда ла бөтә булды мәне нигә хәзәт калап эшләйбез инде. Тагыла өстәвенә бuna Евразия бит инде, Евразия дигән һүзе бар, ошо һүзе һөйләмдә тибетәйек бит инде. Евразия, нишләп Евразия үзәге, бuna күчмә цивилизациялар музее бездә булырга тиеш ул? Чөнки мына Евразия континентын алып караһаң, мына Урал таулары бит инде, ул кап уртаһында тора. Һәм Көньяк Урал уның тап үдәгендә тора. Һәм бик бурындан алып, ошо Көньяк Урал бөтә цивилизацияларның да үткән юлына туры килгән. Һәм бөтә процессларда ла ошо без үдәктә торганбыз. Уның йөрәге булып тора. Уның йөрәге булган. Һәм ошо
күсмә халыктар, улар бакыр буаттан башлап ныклы йөргәннәр бит инде. Улар үзенә күрә коммуникатор нейин үтәгәннәр. Менә Азияларга бөтә цивилизация нидәрен Европага алып килгәннәр. Европаларга яхшылыктарды нигә алып килгәннәр. Хәнифә юлы үткән. Хәнифә юлы бүтән еллар һәм нидәр үткән һәм гомумән Башкортстан территорияһы шундый һәйбәт төбәккә әйләнгән коммуникатор булган һәм тарихи яктан да бик уга тарихка бай бит инде. Бында шул ук менә бакыр буаттарда һәм бында Көньяк Уралда иң беренче бакыр табу, унан төрле коралдар эшләү үдәге булган. Эшкәртү. Иртә тимер буатта сарматтарның анау алтын дидәрен, боландарын күз алдына китерегез. Дур күсмә цивилизациялар бында булган. Шуның иртә урта буатта бит инде. Ошонда гундар менән бергә безнең башкортларыбызның ата-бабалары нидер борынгы төркиләр килеп урнашкан һәм теге ошо мәдәниятләрне тудырган. Ә инде теге урта буаттың адагында теге алтын урда составындала Башкортстан зур роль уйнаган һәм башкорт халкы ошонда ерликле булып теге ныгынган. Әгыммен Көньяк Урал теге башкорт халкының шул хәтлем бер нейне әйләнгән, бишегенә әйләнгән. Шул бөтен шул процессларны шунда шул яңа музейда күрсәтергә уйлыйбыз. И бик кызыклы нидер менән, алымдар менән. Мына музей күз алдына килһен өчен мына безнең телевизор караучыларга дип әйтәгәндә безнең шундай шәп кенә слайд бар. Мына һезнең тарафыннан бирелгән. Мына ошылайрак күз алдына килтерелә инде бит. Әйе, мына бу архитектура һәм музейның безнең архитекторларыбызның һәм тарихчыларыбызның күзаллавынча, тарих, археологик тарих ул мәдәнияттың калдыктарына ер астында хаклана бит инде. Без мына ошо концепциялар, ошо катламнарны күтәреп, кешене ошо катламның исенә кертеп ебәрәбез. Һәм ул 4 өлештән тора монда. Ошо нидер залдар 4 өлештән тора. Бу 10,000 квадрат метр бина буласак, зур музей буласак һәм бunda ул башлана бакыр буаттан, шуннан яйлап кына иртә тимер буатка күсә, шуннан нигә урта буат, иртә урта буаттарга, шуннан урта буаттарга күсеп, Рәсәй менән кушылган вакытка килеп кушылып, ин адактан Турахан мавзолеена килеп сыгырга тиешсең. Бул инде Бул Турахан мавзолее бит бүгенге көндә. Ә бул кәшәндә үзенә күрә уникаль, чөнки ул ошо килеш төдегән вакытнан алып 14нче буаттан ошо кәйфәтендә хакланган. Бик күп кәшәнәләр мына безнең Рәсәй территориясындагы, мына Астрахан өлкәсендәге, Татарстандагы, Болгар территориясындагы кәшәнәләр улар емерелгән хәлдә булган. Ә бу мына ниндидер безнең ата-бабаларыбызның кодрәте менән, уларның тырышлыгы менән үз нәендә хакланган һәм 70нче елларда, 60нчы, 70нче елларга уларга реставрация үткәргәннәр һәм ул бик яхшы хакланган. Ул үзенә күрә бу кәшәнә Башкортстанның Алтын Урда вакытында бик зур административ үзәк булуын һәм монда көчле власть булуын күрһәтеп торган бер шундый яхшы бина ул. Шул ук бит инде безнең бында булуы, безнең Башкортстанда булуы бит инде бу кәшәнәләр бит инде Турахан гына түгел, уның бит инде якын кешеләр. Уларның каберләре булган. Без былтыр 2022 елда бында тарих археолог кадулар алып баргайдык. Кәшәнең иргәһендә бик матур итеп мусулман нәйләре белән юллары буенча Турахандың якын кешеләренең каберләре таптык һәм уларда кадулар үткәрдек. Бөтә һөяктәренә, баш һөяктәренә 3D сканер үткәргәннән кире күмеп алып куйдык. Бу нәмәне күрһәтә, бу бик нәйле урын булган үзенә күрә. Ул вакыт өчен бик көчле урын булган, Турахан бик зур кеше булган һәм ул вакытта ябай кешеләргә нәйләр курмагандар, мавзолейдар, кешеләр курмагандар һәм бу Сыңгыт хан нәселеннән булган теге хан нәйнә властына дәгъва иткән кешегә генә ундай нәйләр куралгандар һәм уның иргәһенә уның теге якындары, уның яугирләре йөрдәнгән булган дигән фараз бар. Мына гыйльми яктан караганда безнең галимдар нисек карай? Һез ошонда шундай үзәк булдыру. Гыйльми яктан караганда галимдар буны хуплай, чөнки әле мына ошо халыкара конференцияларында без күп кенә сыгыш яһайбыз ошо проект белән һәм мына Кемеровала сыгыш яһаналар безнең галимдар
онда ла зур хуплау табалар, чөнки бындай проекттар әлегә баягы регионнарда әлегә юк. Гомумән мына күчмә халыктар цивилизациясына арналган экспозиция дөньяла ул Монголияла Улан Батырда бар, Кытайда бар, Казакстанда милли музейында бар һәм бик әдгенә Кыргызстанда бәләкәй генә булырга тиеш. Калгандары юк дигән хәбәр нидә хәлдә, шуңа күрә был проект бөтә халык өчен дә, тарихты өйрәнү өчен дә, туризмды үстерү өчен дә бик кызыклы проект. Һәм уның теге кызыксындыру көчелә, мин уйлыйм, киләчәктә зур булыр дип. Каршы сыккан кешеләр бармы, юкмы? Каршы сыккан гомумән кешеләр юк. Теге һәр нәмәлә бит инде теге ярдәм итүчеләр, өйрәтүчеләр була. Теге мона ошо якка барыгыз, бу якка барыгыз, ошоны эшләмәгез дип әйтүчеләр бар. Ләкин моны матур дип кабул итә белергә кирәк. Ул галимдар ягыннан да бар, теге ямигать эшмәкәрләр ягыннан да бар, шундый улы агайлар исем ягыннан да бар. Төрле кемгәлер исеме бәлки охшамайдыр, кемгәлер концепция охшамай. Ләкин без бөтә бу фикерләрне дә үзебезгә теге хәтер-хандыгына язып барабыз һәм үзебезчә уңа анализ эшләйбез. Шундай объектив фикерләр булса, без аларны кабул итәбез һәм үзебезнең концепцияны төзетәбез. Моны сит ил археологтары, мәсәлән, шул галимдар безгә безнең моны Башкортстанга, безнең Көньяк Уралга әйтәйгәндә кызыксынулары бармы, юкмы? Кызыксыну бик зур, чөнки моны үткән елда декабрь аенда без халыкара конференция үткәргәйнек Мәҗитов кудары. Онда безгә Монголиянан, Казакстандан, Үзбәкстандан, Азербайҗандан зур галимдар килде. Россия Федерациясының Владивостоктан алып Мәскәү, Петербургка тиклем күп галимдар йыелдылар. Һәм бындай проектты сынапта зур хуплау менән каршы алдылар, чөнки беренчедән гомумән моны ошолай итеп фәнди зур игътибар биреп һәм шундай зур музейлар төзү бик кирәк. Россия Федерациясында өлкәләрдә лә бүгенге көндә безнең археологларның корылмаларын алһак, улар бик кыйммәтле, бик яхшы цифровой технологиялар буенча эшләнгән корылмалар бүгенге көндә без сатып алдык. Безнең галимдар, безнең археологлар бүгенге көндә күктән йөреп усып та ердәге нәйләрдә кубартлары таба ала. Хәзер яңа лидардар алабыз. Улар теге ердең нәен урманды, агачларда алып ташлап нәйдиләр. Хәзер геофизика методлары белән ерде сканировать итеп ундагы нәйләрне таба алабыз, кубартлары таба алабыз. Гомумән яңа технологиялар белән эшләйбез һәм буга безнең теге күрше республикаларга, күрше теге өлкәләрдәге галимдар да бик нык көнләшеп карайлар. Димәк, безнең археологик яктан biz Башкортстан беренче урында дип әйтәк, дөресме? Регионда ошо лидерлар нигеннән без именно цифровой технологиялар буенча. Чөнки хәзерге археология фәне ул гомумән элекке бит археологияны без алып күз алдына китерәбез. Теге көрәк алып, кисточка алып кына кадып, итеп кенә эзләһин бит инде. Күл менән экспедициялар, разведкаларда йөреп эзләһин. Хәзерге технология гомумән икенчесе. Хәзер без теге цифрлы дөньяда яшәйбез. Мин дөрес аңлаймы, юкмы? Мәсәлән, шул өстән коптердан фото төшерәһең дә һәм монда бәлки Дип дөрес аңлайм. Шулаймы? Шулай, моны шул нидәге Баймак районындагы Ирендек музей заповеднигын без беспилотник менән зур ниләр менән коралмалар менән усып сыктыклар да яңа 100гә якын археологик кумарлыклар таптылар. Чөнки ана шул ниләр беспилотниклар менән күктән караганда ердәге хәтта 10-15 см булган теге нидән грунттың айырмаһы күренә. Нәмә ятканы күренә. Онда аркаим охшаган түңәрәк 2 каласык табылды былтыргы 3нче елларда. Шуның бик күп борынгы кургандар табылды, бик күп яңа каласыктар табылды. Һәм бүгенге көндә цифровой технология ул хәтта теге бүренаша бүре күрәләр диләр бит. Улар хәтта нидә Шүлгән таш мәмериясендәге зур кальцит катламаларындагы нидә хүрәтләрне күрә ала. Бұл методика һәм хәтта нидәге моны шунда хүрәтләр булып, юйылып, кеше күзенә күренмәгән хүрәтләрне дә күрә ала. Ни өчен дигәндә, шундай методика бар, фотограмметрия. Уны 500 тапкыр бер үк нәмәне урынды специаль фотоаппарат белән төшерәһең дә, шуларны зур компьютер, зур нәй булган компьютерга кертеп, әйткәндә, ул кешенең күзенә күренмәгән спектрларны сыгара компьютер. Һәм
хүрәт булган, ләкин кеше күзенә күренмәгән сактала, шул ниләр әлеге көндә килеп сыга. Әлеге шул ук мына аппараттар безнең гомумән табигатькә зыян килтермәй. Юк та инде моны һинең бит цифрал телефоның бит бер генә зыян китермәй. Шуның күк был да технологиялар бер дә зыян Юк, китермәй. бәлки был теге рентген күк Юк, түгел юк, микән? рентген күктә түгел. Был катгый рәвештә ни дип атала? Теге неконтактный методын теге өйрәнү дип атала. Ул теге элек бит инде тик кальцитта аяк актарып кына яки жерде калып кына нейде табу була иде. Хәзер теге әйбергә зыян килтермәй, экспонатка зыян килтермәй генә уны теге сканировать итеп экспонат табу була. Ул яңа технология, бул дөньяда кулланыла. Яңа технология әйткәндәй, гомумән мына археологларның эшен күпкә еңелләштергән. Әйе, чөнки мына без былтыр Азәрбайҗанга бардык та, Бакула институт археологияның итәкчелеге белән танышкас, улар үзләренең теге археологиялар ниләрен һөйләләр, без бик көнләшеп утырдык. Шуның без һөйләй башлаганнар, безнең яшь кенә егетләр бит инде мына нинди технология буенча эшләйбез. Нидә асып ноутбукта асып күрсәтә. Мына бездә бит әле нидә гисенгео программаны куелган. Һәрбер экспонат безнең һәрбер кумарткы, һәрбер теге памятник бездә теге координаттарга утыртылган дибез. Без аны уның ниләре теге сектәре билдәләнгән дип. Уларның ике китте. Уларда ондай әле теге без хыялланабыз гына ди. Шуның ошо фотограмметрия методикаһын ошо нидә сканированиеләрдә аңлаткас, улар бик кызыксынып киттеләр дә безгә килеп күргеләре килде. Институт директоры безнең халыкара конференцияга килде. Саидов дигән галим һәм быелгы елда яйгы экспедициялар яй көндәрендә июль-август елларында без Үзбәкстандан, Казакстандан, Азәрбайҗандан үзебезнең коллегалар сакырып, уларга күрһәтергә семинар үткәргә уйлыйбыз, халыкара семинар, ошо именно цифрлы технологиялар буенча ошо нидә торган кешеләргә эшләүләр. Мына бик шәп. Шундай кызыклы безнең эфир бара, туктагыла кимәй, без һава торышын күрәтергә тиешбез безнең республика халкына. Һава торышынан кире әйләнеп кайтырбыз. Безнең каналда калыгыз. Башгидромметодиктан хәбәр итүләренчә, иртәгә 22 мартта республикалы һәм Өфөлә көндең аягайсан болытлы, төндә явым-төшемһез булуы. Көндез урыны менән бераз ямгыр явуы фаразлана. Ел көньяктан һәм көньяк-көнбайыштан талгын. Көндез айрым районнарда көсле итә. Һава температураһы республикалы төндә 1 градус йылынан 4 градуска тиклем һавак, көньяк-көнсыгыш төбәкләрдә 9 градуска тиклем халкын. Көндез 4-9 градус йылы. Өфөлә төндә 2-4 градус халкын, көндез 6-7 градус йылы булуы күзаллана. Взяв в руки дебетовую карту «Прибыль», вы почувствуете все перспективы невероятно прибыльных условий. Доход 11% годовых на остаток, кэшбэк до 26% на покупки у наших партнеров и бесплатное обслуживание. С картой «Прибыль» неважно, тратите вы или копите, в любом случае невероятная выгода с вами. Уралсиб. Перспективы там, где вы. Винк. Сколько у меня будет времени после включения? У тебя 60 дней. Это же Винк. Смотрите бесплатно целых 60 дней и оцените одну из лучших коллекций фильмов и сериалов в видеосервисе Винк. Точно не хочешь драму? За 60 дней драму я тебе обеспечу. Давай комедию. Винк – видеосервис от Ростелекома.
Евгений Маргулис в музыкальном ресторане Music Hall 27. 16 апреля. Билеты на musichall27.ru. 18+. 23 марта в 19 часов в Малом зале ГКЗ «Башкортостан» состоится концерт камерной музыки «Романтические бестселлеры». В программе Брамс, Мендельсон, Сен-Санс, Дебюсси, Рахманинов, солисты Артур Назиуллин, кларнет, Дмитрий Крюков, фортепиано. Билеты на сайте nsorb.com, категория 6+. Xayrli kech, hurmatli do'stlar, F vaqtida o'ylashim davom etadi. Biz har vaqt taqasat to'g'ri efirda ishlaymiz. 295-92-72 F qo'llanmada ustida 47. WhatsApp handar 237-37-40-24-24 барлык булган һорауларыгызны, тәкъдимнәрегезне yetkira аласыз. Бүген бездә кунакта Башкортстанның күсемһез мәдәни мирас объектларын һаклау һәм файдалану буенча гыйльми җитештерү җитәкчесе, үзәге җитәкчесе Данил Гайнуллин. Без һезнең белән шулгын таш мәмерия турында һөйләштек бит инде. Гомумән безнең туристик нүктәләр турында һөйләшергә ният бар. Без моны Турахан музее турында һәм инде Евразия күчмә цивилизациялар музее турында ла алып бардык. Бында тагыла алып әйткәндә, был музей һез ерзин катламы күк буласак дип әйттегез бит инде. Мин һорагым килә тагыла. Бында бит инде мин беләүемсә төрле хатта спа үзәктәр дә буласак. Мына әлеге дә баягы безнең республика башлыгы Фаритуллның идеяһы буенча, ул Коры музейында булырга тиеш түгел, ул зур туристик үзәк булырга тиеш. Шуңа күрә әле үк мына бүгенге көндә үк унда теге туризмды үстерү буенча төрле үзәктәр, ул башкорт аты үзәге, шуның этно үзәк, төрле нейләр буенча, төрле һөнәрләр буенча, нейләр борын һөнәрләр буенча үзәк булырга тиеш һәм хатта кешеләр килеп ялый терлек спа центрда булырга тиеш дигән фикер бар һәм уның урынлаштыру, уны проектлау менән дә параллельно шөгыльләнәләр, чөнки музей булгас, туристлар килгәс, ул бөтә яктан да уңайлы урын булырга тиеш. Кешеләр теге шул Өфөннән 60 километр ситкә сыгып китә икән гаиләһе менән бу музейды күрергә. Улар килеп көне буе монда ял итеп, хатта монда кунып, яхшы кунакханалар булып, шунда ял итеп, һуйнып, тагыла ниндидер матур гына кафе, рестораннарда ашап кайтырга тиештәр һәм шуңа монда бик комплекслы итеп эшләнә. Моны әйтеп үттегез бит инде, спа центр булырга тиеш дип. Төрле бит инде бу музейдың урынлашуы буенча моны хатта бездә лә бар, бу схема нисегрәк булганын. Моны Турахан музее бит инде ошлайрак буламы? Монда күрһәтелгәнчә бу иң үс якта бит инде моны Мавзолей Тураханның һәм музей бит инде моны Хулак аягында уның этнографик комплекс була. Бер ягында моны башкорт аты үзәге, бер ягында теге киек коштары, теге үзәгеләр буласак, төрле нидә Карсыга, ниләр менән һунар итү үзәкләре. Монда гомумән теге кеше килеп музейды карагандан һуң, этнографик комплексларда карагандан һуң, нидәрде башкорт аты үзәгендә булгандан һуң, гомумән бөтә тарихка, бөтә этнографияга әйтеп кайтырга тиеш. Һәм шул яктан да бу кызык, менә чөнки менә күрһәтелгән этнографик комплекс Южный Урал, менә спортивно-оздоровительный комплекс Путь кочевника дигән, менә Великая степь башкорт аты үзәге бит инде шуның мәгънәләре. Монда Һабантуй урындары, амфитеатрдар, төрле менә һунар урындары, Литовка, бөтәһеләр монда нителгән безнең күрһәтелгән һәм бу комплекслы үстерү проекты ошо территорияны һәм менә кайда урнашырга тиеш менә урыннарда күрһәтелгән бит инде. Димәк, был бит инде музей гына асу түгел, был урындагы халыкка тагыла эш бирү бит. Урында халыкка эш бирү, яңа ниндидер яңа объекттар асу, чөнки менә мин бүген кисәгенә һөйләштем, Шишмә район администрациясында тирә-яктагы авыллар ягында, унда теге буа елгалар ягында яңа гостиница комплекслары әле төзелеп ята. Әлеге вакытта ук һәм ул бик кызыклы урындарда, локацияларда була. Һәм гомумән теге мин уйлыйм, ошо проект ул комплекслы карау, туризмды үстерүгә, тарихи мәдәниятте һаклауга комплекслы карау дип уйлыйм.
Был музейдің нескәлеге, музейдің төп идеяға болып неме тұрасақ? Әлбетте, аңлашылып тұра өзінің көзі бойынша. Әмма ләкин түрлі кіші битінде, мәсәлән, музейға кеһә нинде дә булһа, тәсират алып кала. Иң беренче рәттән. Мына безнең ни буенча, күләләр буенча без әле бик күп тагыла музейларда өйрәнәбез. Дөнья нинде шул әлеге вакытта Азәрбайҗанда өйрәндек, Үзбәкстанда, Казакстан музейларын каранык. Әле хәзер безнең специалистларыбыз Кытайга барырга яналар, онда иң яхшы дөньядагы музейларны күреп, уларның итәкчеләре белән һөйләшеп, гыйльми үдәктәр белән аралашу инде. Бында музейдің төп нее максаты безнең шу музейда кеше килгәс музейга ул ниндидер эмоциялар кичерергә тиеш. Ул рухланып, ул илһамланып сыгырга тиеш. Ул теге экспонатларны күрдең дә, уларны укының да, улардан информация алдың түгел. Шуның өчен без бында теге хатта театрлаштырылганрак экспозиция эшләргә уйлыйбыз. Шуның өчен билдәле ниләрде, экспертларны, театр режиссерларын, кино режиссерларын сакырга уйлыйбыз. Бу экспозицияны уңайлы итеп, кызыклы итеп корыр өчен. Чөнки һәрбер нәмә уны кешене тетрәндерергә тиеш. Кайдалар уның Димәк, мини-спектакльдәр була. Мини-спектакль вакытында ул менә экспозиция шулай эшләнгән, һин шундай эмоциялар кичерәң, һин кайдалар шатланаһың, һин кайдалар шул нидәгә карап хокланаһың. Хатта теге төрле нәмәләрне эшләп карарга тиешең. Шул һин уктың борынгы башкортларның уктарынан атып карау мөмкинчелеге, уның көчен белү, нидәрнең әйберләрнең теге нилеген нидә сифатлы булганын белергә тиешең. Һин хатта теге борынгы ефтәрдә искәп карарга мөмкинчелек булган теге төрле эмоциональ кичерештәр кичерергә тиешең һин музейда. Һәм ул теге нидәрдә генә бирү түгел, теге куартларны күрһәтү генә түгел, ә улары төрле яклап күрһәтү мөмкинчелеге. Әлеге вакытта безнең нидәрбез специалистларыбыз борынгы костюмнарны археологик казуларда нисек булган, шуңа карап теге реконструкциялар эшләйләр. Хатта һинең монда мөмкинчелек булсак, шул борынгы тимер күлдәкләрне киеп карау, кулыңа хөңгеләр тотып карау, кылыстар тотып карау мөмкинчелеге. Һин үзеңне сынапта теге борынгы шул дәвр кеше итеп теге хис итеп сыгырга тиешең. Һин горурланып сыгырга тиешең үзеңнең ата-бабаларың өчен. Мона ниндәй иярдәр эшләгәннәр, мона ниндәй уккадактары булган, мона ниндәй теге корал тота белгәннәр, мона ниндәй тимер эшкәртә белгәннәр. Теге гомумән ул теге музейның ошо музейның ул кешедә сыккас горурлык тәэсираты менән сыгырга тиеш ошо музейдан. Шуның өстендә без ныклы эшләйбез. Менә һез бит инде күп Башкортстанда бынан тыш, Башкортстанда күп ерләрдә археологик эшләр алып барагыз. Бынан тыш безнең менә Шишмәнән саккана тайпылып киткәндә, мин белүемчә Салават районында булып кайттыгыз дип. Бындала бит инде мин белүемчә хатта каеш та тапканыгыз. Гомумән Башкортстан археология ягыннан бик бай. Республика һәм теге әлеге вакытта комплекс археологик казылмалар алып барабыз. Шул ук менә әйтеп киткән Салават районының Ишембай авыл эргәһендә бик борынгы кумарткы бар иде. Уны заманда 60-70 елларда Нияз Мажитов, академик Нияз Мажитов калгайны. Ләкин теге ердә хөрү сәбәбендә ул нидән кумарткаларның кайда урынлашканын югалткайнык. Шуннан һуң без воздушный сканер үткәреп, тагыла җаны ердә геофизика нидән үткәреп, уларның нидән таптарын, пятноларын таптык та. Шунда безнең археологлар казулар үткәрде бултыр, һәм бик яхшы борынгы яугирдең хөлдәһе табылды. Уның шу хәтем яхшы ук башактары, хакланган тимер ук башактары, уның көмеш менән ялатылган нидәре билбауларының хатта кайышылы хакланган. Ул нигә билбауга 1200-1100 ел тирәһе. Уның кайышы хакланган, әле безнең реставраторларга бирдек. Әйтүләренә караганда ул ат тирәһеннән эшләнгән кайыш булырга тиеш. Һәм уның эргәһендә акса табылды, дирхем теге ул 9-нчы буат дирхемейне һәм шуңа карап безнең вакытында беләдек. Һәм шундай ук казылмалар төрле районнарда буласак, быелгы елда Биел районында археологик раскопкалар буласак, Кырмыскалар районында бүтән нидә бит яйлап теге үзебезнең музейга экспонатлар ябыз, материаллар ябыз шул юл менән. Мына материалдар ел менән да безнең бит инде хәзер бүтән нәмәне цифрга әйләндерелә. Цифрлаштыру буенча эшләр алып барыламы, юкмы?
цифрлаштыру буенча дур эшләр алып барыла, чөнки шул ук мына Сармат алтындары тию бит, дур мотор алтын буландар. Уларда бит инде оригиналын кую булмай музейга, чөнки теге уны хаклау инде бик кыйммәткә төшә. Шуңа күрә без әлеге вакытта ана шундай нык кыйммәтле булган кумарткалар бөтенләй цифрлаштырабыз, 3D сканирование үткәрәбез һәм уларның копияларын эшләргә ниятләнәбез, чөнки музейның бер миссиясы бу һамында музейның булуы, икенче миссия уның төрле яктарга, төрле илдәргә күргәзмәләр белән алып барырга кирәк. Алып барырга кирәк. Казакъстанга, Үзбәкстанга үзебезнең мәдәният белән таныштыру өчен чит илләргә апсырга кирәк. Шуның өчен дә без цифрлаштырабыз. Үзебезнең кумарткаларны, уларның цифрлы копияларын эшләп, яхшы нәйләрен эшләп, копияларын эшләп, ситкә апсырга өчен зур эшләр алып барабыз. Тагыла һуңгы елларда төрле музейлар үзләренең 3D турында эшләй. 3D тур эшләгәнегез бармы? Менә мәсәлән шул Шүлгән ташта алганда шундай 3D тур бармы, юкмы? 3D тур музейның үзендә юк, чөнки безнең карау булса, кеше кызыкканга ул музейга килеп карарга тиеш. Юк, бәлки килә алмай икән. Нимә эшләргә? Мәсәлән, бер демо версияһында. Демо версияһын безнең Шүлгән таштың нидә эшләйбез? Мәмриянең исендәге 3D эшләйбез, экскурсия эшләйбез, чөнки Мәмриянең исендә бит кирип карарга ярамый бүгенге көндә. Ләкин шундай 3D тур әле безнең Мәскәүдәге коллегалар эшләп яталар. Унда кирип һәрбер нигә теге хүрәткә якынайып, ярагайып, уны карау мөмкинчелеге буласак, мен уйлайм, теге музейдагы 3D турга караганда Мәмриясендәге 3D тур күпкә кызыграк булыр дип. Чөнки кызганычка каршы дип әйтәйек бит инде күптәр мәсәлән сит илдән килеп карагалары килә, нисегрәк икән, хатта теге шул әзрәк баһала был хискә бирелер өчен безнең бит инде гомумән алып караганда эмоцияга бәйләнгән бит. Бөтә булган әйберләребез шул ук музейларда алып караганда, археологияны алып караганда, шуга был шундай бәләкәй генә реклама демо булуы бик һәйбәт булыр. Минеңсә. Фатихин урам буенда матур кызы күрһәң ничәң? Һиңа карап кына үтәһеңме, әллә барып танышаһыңмы? Хатта тотып та карайм дигән. Юк, шаяртып әйтәм әлбиттә. Әлбиттә мин күрдем дә, әлбиттә барып танышырга теләйм. Шуга бит мин бит аны күрер алдыннан миңа бит 3D тур кирәк. Шулай. Ну, ләкин иң мөһиме барып танышыр кирәк. Музейда кирип күрергә кирәк. Уның эмоцияларын шунда гына итәләр. Теге компьютер не аша табло аша гына уны әйтеп булмай. Күреп уны хистәр тоеп булмай. Мына мин безнең әңгәмә вакытында тагыла аңланым. Безнең тимәк археологтар монда гына эстә генә республикаларына кайнап түгел, икенче сит илдәргә лә сыгып эшләйдәр икән, нибит? Был гомумән теге безнең иштең иң мөһим этабы. Чөнки дөньялагы тенденцияны белмәй торып, дөньялагы мына археологик кадылмаларның, уларның яңа технологияларын өйрәнмәй торып, музей төзүдә яңа алымдарды белмәй торып, тенденцияларын белмәй торып, бүгенге көндә музей төзүп эшләп булмай. Шуңа күрә лә иң беренче күп үзебезнең нәйләребезне, специалистларыбызны сит илләргә йөртәбез, ана шундый иң яхшы музейларны күрһәтергә. Шүлгән таш музейын эшләр өчен без 2016 елдан алып 2019 елга тиклем 4 ел буена архитекторларыбызды, археологларыбызды, тарихчыларыбызды бүтәнендә сит илләргә йөрттек. Иң яхшы музейларны күрһәттек. Шуларны күреп, өйрәнеп кенә, улар менә әлеге көндә сынапта мактанырлык, горурланырлык теге музей эшләй алдылар. Бында эшләгәндә лә без иң беренче дөнья кимәлендәге нидә шул тенденцияны дөньялагы теге тәҗрибәне өйрәнергә тиешбез. Хатта Рәсәйдә лә бит кызыклы музейлар бар. Өйрәнерлек, кызыкканырлык мына шул Мәскәүдәге Холокост музее, шул хәтлем кызыклы. Бездән еракта ул Екатеринбургта Ельцин центрда Ельцинның музее, ул үзе кызыклы. Шундай нидә музейлар бар, уларны күрергә, өйрәнергә, уларның яхшы тәҗрибәһен үзебезгә алырга кирәк. Безнең моны мәсәлән туристик нөктәләр булдырыр өчен әлбиттә музейда арасырга кирәк һәм һезнеңсә нимәләр башкарырга кирәк? Бында иң беренче без нәмә күрһәтергә теләйбез, нәмә күрһәтә алабыз, шул нидәрдә теге якорный проектларыбызны билдәләр кирәк. Ул бит теге бөтә Башкортстан территория туристик нигә әйләнеп китә алмай. Теге шуңа күрә үзебезнең теге нитарлык нөктәләребезне билдәләр кирәк. Менә Иремәл тауы битен туристлар өчен кызыклы, шул Шүлгән таш,
теге иньяр теге нидәре битендә теге таш-таштәре битендә шуның нүгеш хаваклагысы, Йомагужа, шуның Аслыкүл, Хандаракүл менә шуларны билдәләргәлә һәм шуларга табан асфальт юлдар халырга, төрле нидәр эшләргә. Нидә Норвегиялда бик кызыклы бер проекттар бар уларның. Ул Норвегиянең милли юлдары дип атала. Менә безгә ул Башкортстанга туры килеп тора. Безнең архитекторлар уларда барып күреп, хокланып кайттылар. Улар үзләренең юлдарын өйрәнгәннәрдә иң матур теге табигать ягыннан төктеләренә улар шундый матур визит центрда куйганнар. Унда асфальт юлларда белән барганда хокланып утырлык, карарлык теге нидәр куйгандар, төрле уңайсызлыклар һәм шуның маршруттарын нигә үзләренең нигендә рекламироватларын. Менә һин машинадан сыгып китәһең дә, һин теге дур трассаларда менә барбаң, бәләкәй генә юлдар менән Норвегиянең иң матур нидәрен күрәһең. Әле без уйлайбыз менә Шүлгәнташ музейын төзедек бит инде. Хәзер уның барган юл иң матур юл. Хәзер безнең архитекторлар, дизайнерлар белән шунда барган иң матур карау точкаларын билдәләп, теге кешене хукландырыла торган точкаларны билдәләп, шуларда төрле шундай объектлар эшләүде турында уйлайбыз, хыялланабыз. Чөнки теге кеше барып иткәнселәр ниндидер туктап күрергә, хукландырырга һәм ниндидер хисләр кисергә тиеш. Тагыла бит инде без гомумән әйткәндә Башкортстан тиздән 10 елдан нисек күрәһегез? Туристик яктан. Мин уйлыйм, тарихи кумартларны хаклау ягынан да, туризмны үстерү ягынан да гомумән Башкортстанның киләсәге яхшы, чөнки менә бездә ошо сфераны аңлаган һәм уга игътибар биргән, уны тоя белгән, уга игътибар биргән җитәкче бар. Менә безнең әле генә егетләребез Сибиргә конференциягә барып кайткач, уларны аптыратканы республикалар шундай зур музей комплексы асу мөмкинчелеге, Шүлгәнташ кебек, уңа асфальт юлдар халу, онда газ үткәрү, шундай нидәр фәнди үстерүгә зур мөмкинчелекләр булуына аптыраткан бөтәһендә. Чөнки Алтайдан, Туваннан, нидән килгән, нидәр бөтәһләр килеп күргеләре килә ди. Нидә менә әлеге ошай барһа, безнең снапта туризм ягынан да, тарих кумартларын хаклау, музификация ягынан да республикада үсәчәк. Чөнки Аллаһка шөкер, менә безнең җитәкчебез Ради Фәрит улы Хәбиров шу хәтлем ысын күңелдән был нигә сферага игътибар бирә һәм үзе һәрбер нәмәне кызыккына барып йөри. Шүлгәнташ музейын эшләгәндә ул елына 2 тапкыр килеп инспекция үткәреп, нинди проблемалар бар икән, ничегрәк эшләргә икән кәңәшләр биреп, зур ярдәм күрсәтте. Шуның аркасында без вакытында матур итеп эшләй алдык, дип алдык. Әле яңа проектка уның игътибары зур, һәрбер нидә күрсәтәбез, кәңәшләшәбез, зур кәңәшләр алабыз, һәм игътибар зур, ярдәм да зур. Мин уйлыйм, Алла бирһә, 10 елдан снапта беренчедән Башкортстанның табигаты, уның тарихи кумартлары бай, икенчедән менә ушундай караш булганда республика итәкчелегеннән һәм өченчедән һәйбәт специалистлар булганда бу сфера үсәчәк. Менә Һезгә рәхмәтемне белдерәм. Шулай дип безнең эфирдә ямлап беренчедән шулай йөкмәткеле итеп торып, археология буенча гомумән әйткәндә мәдәни мирас объектлары турында һөйләп үткәнегез өчен һезгә зур рәхмәт. Шулай дип безнең кызганычка каршы эфир тәмамланды. Һәм һезгә әлбәттә уңышлар теләйбез. Мин бүтән нәмәне һөйләп бетмәдем бит. Кызганычка каршы шулай. Шулай дип хөрмәтле дуслар, бүген Башкортстанның күчмәс мәдәни мирас объектларын хаклау, файдалану буенча гыйльми җитештерү үзәге итәкчесе Данир Гайнуллин булды. Мин һезнең менән хушлашам. Һау булыгыз.